Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Кадрлар алмашынуы Тукай районы башкарма комитетында нинди үзгәрешләр? Иң яхшылар арасында Чолы ТВ телекомпаниясы җиңүләр белән кайтты. Депутатларга муниципаль район советының чираттан тыш сессиясында Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручыны тәкъдим иттеләр. Ул Камил Нәҗмиев, аның инде җитәкче вазифасында эшләү тәҗрибәсе бар. Элегрәк ул Татарстан Республикасы экология министрлыгының КМБ территориаль идарәсендә эшләгән. Чираттан тыш сессия Айрат Хабибуллинның Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе вәкаләтләрен төшерүдән башланды. Работа Айрата Рафаковича во главе исполнительного комитета района оценивается положительно. Его заявление о сложении полномочий носит процедурный характер и связано с кадровыми организационными вопросами. Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручыны депутатларга Әсгать Сафаров тәкъдим итә. Рәис администрациясе җитәкчесе Фаил Камаев отставкага киткәннән соң Тукай районы хакимияте башлыгы вазифасының җитәкчесез калуын искәртте. Һәм ул озак вакыт буш тора алмый, шуңа күрә җаваплы карар кабул итәргә кирәк. Багаж руководителя опытного, имеется. Впереди, конечно же, у него огромный объем практической работы. Уверен, что вот этот богатый опыт управленческой работы, его человеческие качества, в конце концов, позволит Камилу Ильичу и дальше эффективно продолжать тот позитивный темп, настрой, который сегодня есть по району. Ставлю на голосование кандидатуру Назмиева Камиля Ильича. Прошу проголосовать. Кто за? Опустите. Против? Воздержался? Муниципаль район советының барлык депутатлары бер тавыштан 50 яшьлек Камил Нәҗмиев кандидатурасын хуплап тавыш бирде. Ул Минзәлә районы башкарма комитеты җитәкчесе, Түбән Кама башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары һәм башка җитәкче вазифаларын башкарган. С уверенностью могу сказать, что только объединением усилий мы сможем максимально эффективно использовать имеющиеся ресурсы и наладить конструктивное взаимодействие между всеми уровнями власти и общества для улучшения качества жизни в районе. Камил Нәҗмиев депутатларга һәм җитәкчеләргә үзенә күрсәткән ышанычлары өчен рәхмәт белдерде һәм Тукай районы файдасына эшләргә вәгъдә итте. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Хезмәт шартларын яхшыртырга һәм дистәләгән миллион сумлык нәтиҗә алырга предприятие хезмәт җитештерүчәнлеге милли проектында катнашса, бу мөмкинлек бар. Яр Чаллыда искәрмә түгел милли проект турында толыра киләсе материалда. Чаллыда предприятиеләрдә хезмәт җитештерүчәнлеген үстерүгә зур игътибар бирелә, чөнки бу уңай икътисади һәм социаль мөхит тудыруга ярдәм итә. Бүген илкүләм проектка республиканың 260 предприятиесе катнаша. Когда руководитель в этом очень заинтересован, и когда он подбирает ту команду на предприятии, которая вместе с ним идет по реализации этого проекта. При этом он может использовать, у нас есть разные варианты, есть региональный центр компетенции, есть федеральный центр компетенции, самостоятельно могут предприятия отработать. Поэтому выбор есть, самое главное, чтобы была заинтересованность. Милли проектта катнашучы компания процесс барышы вакытын уртача 30%-ка кыскарта һәм эшләп чыгаруны 80%-ка арттыра. Челны являются лидерами, у вас есть большой еще потенциал для роста, то есть порядка 100 предприятий, в принципе, сейчас они подпадают под критерии нашего проекта. Это выработка не меньше, вернее выручка не меньше 400 миллионов рублей должна быть, и чтобы наличие иностранного капитала не превышало 50%. То есть таких больше 100 предприятий еще есть, которые, я думаю, в ближайшее время также в национальном проекте производительности труда у нас поучаствуют. Хезмәт җитештерүчәнлеге милли проекты критерийларына эләкмәгән предприятиеләргә төбәк программасын тәкъдим итәчәкләр. Ул 2028 елга кадәр гамәлдә булачак. Әлеге ярдәм чарасы республиканың 45 предприятиесен кылычларга тиеш. Таким образом, мы сможем помочь малым предприятиям с выручкой от 200 до 400 миллионов рублей, а также предприятиям с выручкой выше 400 миллионов рублей
но по тем видам деятельности, которые не входят в периметр национального проекта. Бу сәүдә җәмәгать туклануын оештыру, нефть чыгару өлкәсендә хезмәт күрсәтү 2025 елга квота 15 предприятияне үз эченә ала. Чем больше компаний войдут в национальный проект, либо в региональный проект, мы только за. Киләсе елга милли проектка тагын 90 предприятияне җәлеп итү планлаштырыла. 2030 елга кадәр бу сон 360 предприятиягә җитәргә мөмкин. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 2 көн укыту, мастер-класслар, түгәрәк өстәлләр һәм фикер алышулар Түбән Камада Камский бриз 4-нче республика телевизион фестивале тәмамланды. Анда төбәк масса күләм мәгълүмат чаралары вакилләре катнашты. Алар арасында корреспондентлар, операторлар, монтажчылар һәм башкалар. Чарада Татарстанның 19 төбәгеннән 20 компания хезмәткәре шул исәптән Чаллы ТВ төшерү төркемендә булды. Сез барыгызда ялкау төбәк масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре беренче мастер-класста нәкъ менә шуны ишеттеләр. Аны Татмедиа ачык җәмгыять масса күләм мәгълүмат чаралары департаментының социаль медиа бүлеге баш белгече Рауил Мукменов үткәрде. Спикер шулай ук үзенең дә ялкау булуын өстәде. Потому что мы перестали фантазировать, мы перестали делать те материалы, которые, так скажем, были бы интересны нашему зрителю. У нас поток создается из новостей, да, и мы уже знаем, что у нас должен быть там лайв в сюжете, синхрон, как бы интервью, да, и текст. Вот, но мы никогда не стараемся его как-то изменить. Фестивальдә хаталар турында гына түгел, аларны ничек булдырмаска кирәклеге турында да сөйләделәр. Журналистларны идеаль сюжетлар, репортажлар ясарга өйрәттеләр, видеопроектлары да продюсерлаштырырга өйрәттеләр һәм әлбәттә масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләренең көчле яклары турында да билгеләп үттеләр. По сравнению с прошлым годом, вот я уже подчеркивала, что произошли изменения по подводкам. То есть, что мы обсуждали в том году, многие вот эти ошибки были исключены. В этом году я их не увидела, это здорово. Камский бриз фестивальның 2нче көне азагында төрле номинацияләрдә җиңүчеләрнең исемнәре билгеле булды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Чаллы ТВ Камский бриз төбәк телекомпанияләре фестиваленнән 7 бүләк алып кайтты. Катнашучыларның эшләренә Казан, Мәскәү һәм Түбән Камадан алып баручы журналистлар, монтажчылар, операторлар бәя бирде. Безнең төшерү төркеме нинди номинацияләрдә җиңүгә иреште? Бу турда алдагы минутларда сөйләрбез. Третье место Сергей Вильданов, телекомпания Челны ТВ, город Набережные Челны. Второе место Кирилл Хабзей, телекомпания Челны ТВ, город Набережные Челны. Чаллы ТВ операторлары Камский бриз фестивале призерлары булдылар. Олар һәр номинацияда диярлек билгеләп үтелде. Барлыгы 8 номинациядә безнең төшерү төркеме иң яхшылар рәтендә булды. Әйтик, Лилия Гатина алып баручылар категориясендә 3нче урынны, репортажда 2нче урынны яулады. Елена Камаловага сторителлингта тиңнәр булмады. На самом деле работа была очень такая душевная. Она о женщине, она про онкологию. История непростая. Решили ее отправить, потому что, наверное, хотелось, чтобы многие узнали о том, что это не приговор и что как с этим вообще жить. 3нче урын мәгълүмати программа өчен бирелде. 2нче ел рәттән Түбән Кама журналисты Александр Комаров исемендәге геройлар махсус премиясе бар. Бу номинациядә безнең хезмәттәшебез дә җиңү яулады. Мен бүген җиңермен дип уйламаган идем дә инде. Бәлки 3нче урын алырмын дип уйлаган идем. Монда 1нче урын алгач мен бик шат. Нәрсә әйтергә дә белмим. Мин сүзсез калдым хәзер. Волонтерлар һәм хәрбиләр турында материалларны хәбәрчебез Ләйсән Габдрашитова да ясый. Аңа рәхмәт хаты тапшырылды. Фестивальгә журналист яраткан кызна сюрприз оештырган сугышчы турында сюжет җибәргән. Девушку волонтеры приглашают в парк, где разговаривают с ней, она не видит молодого человека, он подходит к ней, встает на одно колено с букетом цветов, и волонтеры говорят: скучаешь по своему молодому человеку, хочешь его увидеть? Она говорит: да, конечно. Ну так повернись. И она поворачивается, и просто ком в горле, такие эмоции счастья. Камский бриз фестивалендә катнашучылар бәхет һәм шатлык хисләре кичерде. Шулай ук алар бирдә өйрәнгәннәрен барысын да эштә кулланырга вәгъдә иттеләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да продуктив эш атналары телим.
Нина говорит, что друзья плохого не посоветуют. Вклад открыла в Быстробанке под 23% годовых. И вам советует. Быстробанк. 8 800 333 2265. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.